Габдулла Тукай, күк сыер. Башка хайваннар кеби, ошбу җиһанда күп сыер. Бар агы, бардыр карасы, әмма бармы күк сыер. Билгеле инде, сыер һичанды төстә булмый ул. Юк-югын, юк булса да, безнең тарафта булды ул. Бар иде безнең авылда картаеп беткән әби. Бер үзе, ялгыз башы, йортында юк бер адәми. Карты сау чакты гомер иткән ягымлы бер мәче. Әбинең шул иде тик иптәше һәм сердәше. Бер улы бар, ул да чит җирләргә киткән. Эштә ул. Бер дә кайта алмый авылга, яз да, көз дә, кыш та ул. Аш ялангач түгел иде бу әби. Тик ятса да, хат яза углы. Сала аз-маз кызыл акча, күк акча да. Бер вакыт көннәрдән бер көн хат яза каршы кулы. Хат белән бер күк 30 сум акча салган бер юлы. Акчаны алгач, әби киткән нидәндер әтнәге. Ни өчендер, белмим, әмма җан тәрәзә какмага. Кактым, суктым, әчелде, тәңгәләре чәчелде, эте чыкты өрмәгә, кызы чыкты күрмәгә, этен алдым пычакка, кызын алдым кычакка. Иске бу такмак, сабый вакытымда такмаклаган такмагым булганга,